Сугыштан кайткан кашыгы, станогы, машина йөртү таныклыгы иң кадерле яткәр. Әле ул таныклык белән озак еллар машина йөртә. Күкмара районы Чишмәбаш авылы тарихын беләсен килсә, Бөек Ватан сугышы ветераны Вахит Шәмсетдин улы Шәмсетдинов белән очрашу җитә. 10-нчы дистәсен ваклаучы Ак бабай бер генә үзгәрешкә дә битараф калмый. Без килгәндә ул намаз укый иде. Сугыш кырында мине әниемнең дугалары үлемнән саклап калды ди ул. Менә мин татарча укыган кешеме, бөтен сәгать бишнега менә нитәсе юк дип әйтәм, татарча, урысчага кызгасы юк, була бит, менә татар малае, татар мәктәбендә укып, атлычыга биргәнмен, бөтенсен. Бу татар малае 1926 елны Күкмара районы Чишмәбаш авылында дини гаиләдә дөньяга килә. Мәктәптә Ленин варисы пионер буларга әтисе рөхсәт итми. 7-нче сыйныфтан соң 1941 елның майында колхозда эшли башлый. Бөек Ватан сугышы башлана. Сугыш башлагач инде ир-атлар бөтенсе сугышка киттеләр инде, бөтен җир шул бит инде. Бөтен эш хатын-кызларга, малайларга калды инде ул. Иң беренче хезмәте арба белән таш ташып юл салу. Аннан инде аны атка утырталар, җәй көне кырда, кыш урман кисү. Әйбәт эшләгәнмендер инде. Миңа шул вакытта 5 метр ак буз бирделәр. Бу 43-нче елдар булгандыр индеме. Әни шул ак бузны монып карага гимназ сөркәтектән итеп үчегендә булдыралар. Кул белән машинасы да бар. Вот. Шул күлмәклеки мин 43-нче елның 7-нче ноябрендә армияга киттем. Авылдан 11 малай китәләр. Өчесен аерып машинага утырталар да бөгелмәгә җибәрәләр. Аннан Ульянга киләләр. Мине автошколага шоферлыкка кургалына алганнар. Менә Алланың рәхмәте белән мин 6 ай шоферлыкка укыдым шунда. Аннан Тамбов, Мәскәү. Bir ayniga Minskga 50 километр кала юлдан барадыр. Фонарлар асқан bir самолет пулеметтан ут яңгыры. Узып китте, бурылып килде тага уз дитте. Бомбасы булмагандыр, бомба ташламады. Менә мин анда да исән калдым, ут яңгыр астында да. Мин ләкәмен 147-нче артиллерийский бригадага. Анысы артиллерияга күчерделәр. Артиллерия снарядлар, тяжелый артиллерия, авыр артиллерия 60 килолык мин аны күтәрә алам инде. Аннан мине связьга күчерделәр. Связист булып тамамладым, телефонист булып мин. Нинди генә шартлауларга карамастан элемтә булырга тиеш. Аның узган юлларын сөйләсәң сәгатьләр генә җитмәс. Өстән ут ява, җирдә туктаусыз шартлаулар. 13-нче гыйнварда киштән командир бригада Кемушкин, командир дивизионы майор Агафонов белән элемтәгә керде. Сигнал Катюша ди. Бер заман безнең линия изелде. Линияга барып, линияны жалгадым утасында. Менә бу ни Кызыл Йолдыз. Иннаннан 17-нче гыйнварда Варшаваны азат иттеләр. Без Штразот тирәсендә инде сугыш тамамланды. 8 бугай bir fermerning yine kirib lapasında yıkladı. Arşası değil, sol nitiler etmiyor indi. Менә 8-9 сугыш биткән хәбәрне ишеттек инде. Этот день отмечают в России как День Победы. Парад булды. Җиңү парадын әнә шу көзе яктан иттеләр. Монда парадта катнашты Рокоссовский маршал. Оның нинде 63-нчы армия белән генерал Батов командалап итте. Менә шул Олар парад кабул иттеләр. Мондай командир бригада Акимушкин, Рокоссовскийны, генерал Батовны үзенең ниләрне якыннан шунда күргә туры килде инде. Туган җиренә ул 1950 елны гына кайта. Ничә үлемнән калганын санап та бетереп булмыйдыр. Аллаһның рәхмәте дип уйлыйм мин, түлке Аллаһның рәхмәте. Әҗәл җитмәгән. Билгеләгән әҗәл вакыты бит бар инде Коръәндә. Гыймран сүрәсенең 145-нче аятында әйтә, 1 минут алдан үлмәсәң, 1 минут соңга калмассың дигән ни бар, мин шуңа ышанам. Әтәни әйтәм бит, ни булдылар инде дини кешеләр, ничектә динләргә тырыштык инде. Тотам хәзер үзлегемне өйрәндем, Коръәнне укый аламын, гарәпчәне үзлегемне өйрәндем. Мин әни нигезендә үземне нигездә саклап калдым. Моның да ни бардыр бәлки, Аллаһка шөкер менә. Тыныч тормышта узган хезмәт юлы да мактанырлык аның. 37 ел комбайнда иген игә. Бик күп мактау билгеләре, рәхмәт хатлары белән бүләкләнә. Аның тормышы турында бик күп язмалар басылган. Үзе дә яза Вахит абый. Хатыны Шакира апа белән 3 бала үстерәләр.
Вахит абый инде ул бик зур тарих билүче кеше безнең, авылыбызның да тарихын бик ачыктан ачык аңлатып бирүче кеше. Балаларыбыз белән без аның белән еш аралашабыз, өенә барабыз, үзебезнең мәктәбебезгә дә чакырып, аның белән фикерләр алышабыз һәм ул балаларга бик тәфсилләп сугыш чорын аңлатып бирә. Сүз дә юк, әле аның сугыш кырыннан алып кайткан әйберләре дә бар. Ул вакытта кырын машинасы бар иде, менә алып кайттым аны, менә гашык бар. Бүтән нәрсә инде. Шейләр бар иде, инде шейл бардыр, тора дигәндә инде ул лапаста. Гадәр. Менә монда үземнең кайда булган нәрсә булган иләрне, тарихны язып бардым. Унсызса карап укырга дим. Ел сайын безне бик зурлыйлар ди Вахит Шәмсетдин ула. Матур тыныч тормышта яшәүенә бәхетле. Менә быел орден тапшырдылар әйбәтләргә. Монда да биреп алды. Мәйтәм бик зурладылар, рәхмәт барсына да. Президент хадан дигә күрдегез рәсемен. Менә Шаян бабай да әле ул. Узган гомер истәлеге байтак, алар барысы да кадерләп саклана. Менә таныклык 43 елда алган таныклык шуның белән җирим бар. Менә җиһан сызды автан тепер сорога чыккан ди. Мәйтәм сысасыз, нолга җыртмамый әйтәм тарих. Әйе тарих. Аны булдыручылар, матур тормыш бүләк итүчеләр сез бит, кадерле ветераннарыбыз. Ләйсән Садырдинова, татарлар, Шишмәбаш авылы, Кукмара районы.